Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Bütün dünyaya sivilip yaşauşu halkımız tırmışında bulgan yangalıklar hem vakıgalar bilen tanıştıruvuzuna devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şığırdan avlundağı kooperasiya işçenligi 35-40% составляет. Bizde yetiştirilген ayırlar. Qozog'istonda g'umriy Tuşe Salim Gareyevlar gailəsinin temir yolçular dinastiyasi. Bizning gaila turunda mana informatsiya gazetlarda bor, kitaplarda bor. Biz onu saklayız. İjavda yaşauşu İlnas hem Leysan Karimovlar için en mühimi balalarına milli terbiye biru. Bizde gül Tatarcha jırlar yangırı, dini hem milli bayramlarını uzdırabız. Kurgan ülkesi Tatar medeniyet üzeri şenligi. Bizge vokal kollektivi gerek bilgerek. Özü biz şunda yırlagan bulabız. Tubulda özü şen teatrını yanadan tırgızırga tililer. Bir kere tam anda yürürge tülesmelsilerde. Bugün Tatar işmekerligi kooperasiya aşa şeşegata. Sözümüz Şuvarstanның Şığırdan avulundağı iki işmeker hakkında. Şemsetdinov bilen Cemdixanov birgeleşip kooperasiya uyuşturgan. Birisi halal produksiya yetiştire, ikincisi sata. Ayzat Şaymerdanov Şığırdandağı Tatar kooperasiyasını öğrendi. Özümüzün производство, özümüzün ayberler, mesma ayberler, tuturmalar, ruletler, itler kullanabız, tavuk iti, at iti, buzov itleri kullanabız asortimentda. Şulay ögünde subproduktlarımız da var mı özümüzde işkertilgen nasip kombinatta. Әлеге сәүдә үзәге җитәкчесе Җәмил Шәмсетдинов киштәдәге һәр азык-төлек турында тәфсилләп сөйләй. Чөнки кибеттәге төп продуктларны үзләре җитештерә. 35-40% составляет. Özümüzde yetiştirilgen ayberler. Алар арасында ит азыклары, бар özümüzün пекарнялар, кондитерка белән шөгыльләнәбез, сөт тоже эшкәртәбез. Шәмсетдинов әлеге эшне 2 ел элек башлый. Төп үзенчәлеге эш кооперация рәвешендә оештырылган. Шәмсетдинов үзе кибет һәм камыр ризыклары пешерү өчен җаваплы булса, икенче туганы ит цехын тота. Гомумиләштереп әйткәндә, берсе сөт җыя, мал ала, икенчесе җитештерә, өченчесе сата. Менә бу цехта камыр ризыклары һәм салатлар ясыйлар. Гөбәдия, алма, җимеш бәлешләре. Татар тәгамнәрен Шыгырдан апалары барлык татар традицияләренә туры китереп ясый. Мин в основном салатлар ясыйм, аннан пирогларга күчәп кызларга булышам. Бер-бер безгә булышабыз, кызлар белән дружно тәртипле яшибез, эшлибез. Изначально biz açkan edegende kibitlerden tutungan edek. Anlarsan indi halal vap kibitlerimiz изначально halal buldu bizden arakı, temeki, alkol ayberleri yok bizde. Даже элементарный продукцияларыбызны да bizden контролирует halal комитет. И вопрос туды ayberler җитмәүе белән, шунлык белән без ачырга уйладык үзебезнең пекарнябызны. Бәйнеге секундә 2 пекарнябыз эшләп килә. Бар үзебезнең мясо комбинатыбыз, тоже әлхәмдүлилләһ халалдан. И сөтләр эшкәртәбез. Ясарга туры килде кооперация. Халал кибете дигәндә кешеләр күбрәк казылык кибетен күз алдына китерә. Шәмсетдинов бу фикерне тамырдан үзгәрткән. Сырда халал була ала, бәлеш тә халал, тыелган матдәләр кертелмәгән башка ризыкларда һәм аларны бер урыннан алу мөмкинлеге бу. Шәригатьнең бузылмавын Татарстан һәм Чуашстандагы дини нәзарәтләренең халал комитетлары катгый тикшереп тора дип ышандырдылар. Шул барысы да халал ризыклар бар инде. Biz bunda yaratıyoruz, onlardan yakın, yaxşı, dik продавецлар тоже дикат etkenler. Bunday formatda iki kibitimiz бар тагын специальный кибитләребез үзебезнең производство основном сатыла 4 кибит тагын. Әйтергә кирәк, 3 ел элек Татарстан президенты Россия төбәкләре авыллары эшмәкәрләрен кооператив үзәк булдырырга чакырган иде. Кооперативлар төзү. Без республикада да ул эшне башладык. Бәлки безгә берәр шундый Минсельхоздамы центр ясарга, ничектер аралашырга шушы эшмәкәрләр белән ул булырга тиеш. Мәчеттә шундый ук тавыклар. Бу шуның бер күренеше булса кирәк. Күп кенә төбәкләрдә кооператив мөнәсәбәтләр урнаштырып, татар эшмәкәрләре үз эшен алга җибәрә. Җәмил Шәмсетдинов та үз тәҗрибәсе турында тиздән Казанда узачак авыл эшмәкәрләре җыенында сөйләргә җыена. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Чуашстан Республикасы, Шыгырдан. Qozog'istonda yaşauşu Salim Gareyevlar gailəsinin temir yolçular dinastiyasının gümumi stajı 500 yılga yakın. Hazır Qozog'iston buylab qırış magistrallarda dinastiyaga negiz saluşының aniqlari işli.
Иң мөһиме алар өчен ныклы гаилә мөнәсәбәтләрен саклау. Сәлим Гәрәевләрдә кунакта Әдилә Төхфәтова да булып кайтты. Рәис Сәлим Гәрәев тимер юлда 40 елдан артык стажы булган Акмол станциясында поездлар төзүче Мөхәммәд Әтисен горурлык белән хәтерли, хөрмәтли. Тимер юлчылар Сәлим Гәрәевлар династиясына нигез салучы Мөхәммәд, әтисе Сәлим Гәрәй, әнисе Газимә, ике абые Мидхат һәм Масхуд белән 1938 елда Башкортстаннан Казакстанга күчеп килә. 42 елда бабайны безнең фронтка алдылар. Ленинград ягында фронтта булганы, 42 елны мына октябрь янында анда вафат булды. Безнең әткәй менә монда калды. 48 елында монда семьясы белән әнкәй монда килде. 3 кыз, 1 малай. Минем әнкәй менә иң зурысы булды, Суфия. Алар монда килеп, менә минем әткәй белән әнкәй күрештеләр. И шуның өчен менә бергә тордык. Бездә менә 7 бала. Әнисе Суфия Сәлим Гәрәева Кумыс Алка ордены һәм 3 дәрәҗә Ана даны ордены белән бүләкләнгән. Мөгаен, бу безнең иң бәхетле мизгелләребездер. Аны бүләкләнгән вакытта без аның балалары һәм оныклары сәхнәдә басып тордык, ди Рәис Мөхәммәтович. Сәлим Гәрәевлар династиясы турында барлык гаилә фотоларын һәм газета журналлардан киселгән кисүләрне урнаштыру өчен йорттагы бер дивар гына җитмәс иде ахры. Безнең гаилә турында менә информация газетларда бар, китапларда бар. Без аны саклыйбыз. Менә бездә балалар бар, оныклар бар, аларга күрсәтергә дип, алар үскәч исенә китереп, шулай менә карасыннар дип без уйлыйбыз. Бүгенге көндә Сәлим Гәрәевлар династиясы 30дан артык кеше туры туганнары гына. Гомуми хезмәт стажы 475 ел ташкил итә. Атагын күпме кияүләре, киленнәре, 2 туганнан туган энеләре һәм сеңелләре. Аларның барысында санасак 600 булачак. Әмма үзен тимер юл белән бәйләү бик авыр хезмәт дип билгеләп үтә династияга нигез салучы балаларның иң кечкенәсе Ринат Сәлим Гәрәев. Если честно говоря, мне всегда удивляло его отношение к труду, потому что семья большая, и он всегда брал подработку. Ну, что такое подработка? Это выход на работу во время отдыха, то есть это работа через 12 часов. И вот 40 лет мой отец, грубо говоря, висел на вагоне. Работа тяжелая. 7 балалы булган зур гаиләдә әтиебез үзе генә эшләсә дә, шул ук вакытта без шиксез мәхәббәттә үстек һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмадык, ди Ринат Мөхәммәтович. Мне всегда удивляло, как эти люди, мои родители, условно, грубо говоря, 220 рублей отец получал со всеми теми наработками, которые он дополнительно пытался зарабатывать, но тем не менее это какой был труд и какое было планирование бюджета, для меня это всегда остается загадкой, потому что у меня в голову не вкладывается, как можно было на эти деньги поднять, обуть, накормить, и дальше еще и образование, ну, хоть оно и было бесплатно в Советском Союзе, но тем не менее это было довольно затратно. Поэтому большой-большой поклон моим родителям. Гөлфия белән Сания Сәлим Гәрәевларда тормышларын тимер юл белән бәйләделәр. Гаилә эшләрендә һәр вакыт әниебезнең вәгазьләренә таянып, оннан үрнәк алырга тырышабыз, ди Гөлфия апа. Минем сүзләрем әткәй белән инәй күп бала семья булды. Инәй безнең уңган, эшләгән куллары нәрсә генә килмәде. Үзе матур, үзе уңган кеше шундый. Безне өйрәтте менә тотарын белене, 5 бармагын пешерергә, уч-пучмак, бәлеш, тукмаш кесәргә. Бүген мой исе чыксын дип беленнәр пешереп, 5 бармак пешереп, Құран укытып, шуның өчен бүген җыйналдык без инде. Иманнарын юлдаш кылып, яткан җиләре иманы белән булсын диye. Бүген әниләренең туган көне уңайыннан балалар кабат бергә җыелышты. Өстәлдә казак бишбармагы һәм татар милли ризыклары барысын да әни өйрәткән кебек әзерләгәннәр. Инә юк булса да виш нәрсәне өйрәтте, нәрсәне күрсәтте, виш пешереп, Құран ашына әзерләргә тырыштык, конечно, тырыштык, потому что инәй хакы бит инде. Сәлим Гәрәевларның зур һәм тату гаиләсенә, тимер юлчылар династиясына үсеш, нык сәламәтлек һәм бәхет телибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан. Ижауда яшәүче Илмаз һәм Ләйсән Кәримовлар өчен иң мөһиме балаларына милли тәрбия бирү. Гаиләдә телне традицияләрен саклау өчен бөтен мөмкинлекләрен дә кулланалар. Хәер, теләк булса, миллилекне саклауда бернинди дә киртәләр юк диялар.
Рүзәлгә 6 яшь. Габдулла Тукай шигырьләрен яратып өйрәнә. Әти-әнисе аңа һәм сеңлесе Рузаннага кечкенәдән милли тәрбия бирәләр. Миллилекне саклыйсың килсә, авырлыклары да сизелми диялар. Иң мөһиме теләк булсын. Без Удмуртияда торсак та, балалар белән татарча сөйләшәбез. Татар телендә мультиклар карыйбыз. Хатым белән бергә балаларга әкиятләрне татарча гына сөйләйбез. Балалар үзләренең татар икәнлекләрен белеп, тоеп үссен өчен яшь әти-әни ныклап тырыша. Милли гаиләдә күркәм тәрбия бирү беренче урында булырга тиешлегенә дә басым ясыйлар. Өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәтәбез. Балаларыбыз хәзер дә әби бабаларын хөрмәт итеп үсәләр. Өебездә гел татарча җырлар яңгырый. Дини һәм милли бәйрәмнәрне уздырабыз. Иртән дини бәйрәм көннәрендә иртән коймаклар пешереп, авыз ачабыз. Балаларны эш сөяргә өйрәтү дә тәрбиянең асылы ди Кәримовлар. Ял көнен бергәләп аш-су бүлмәсендә уздырырга яраталар. Балалар монда әниләренең төп ярдәмчеләре. Әби белән, әнки белән эш пешмаклар пешерергә өйрәндек. Хәзер балаларым да минем белән кушылып пешерәләр. Ирем бик нык эш пешмаклар ярата. Ял көннәрендә камыр ризыклары пешерергә тырышам. Тел, милли традицияләр белән бергә йортта дин дә саклана. Ләйсән улы һәм кызына ислам турында сөйләп кенә калмый. Аларны сабый чактан ук дугалар ятларга, әмин тотарга өйрәтә. Дуга укыганда улым, кызым, кулны шушылай тотарга кирәк, амин тотарга кирәк. Әгъүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Милләтнең төп нигезе гаилә. Тату гаиләдә генә милли тәрбия бирергә дә, туган телебезне, динебезне өйрәтергә дә вакыт табыла ди Кәримовлар. Иң зур теләкләре үзләре сайлаган кыйблага тугры калып, халкыбызга лаеклы ул һәм кыз үстерү. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Курган өлкәсе татар мәдәният үзәге эшчәнлеге. Безгә вокаль коллективы кирәк бигрәк инде. Үзебез шунда йырлаган булабыз. Тубылда үзешчән театрны яңадан торгызырга телиләр. Бик яратам анда йөрергә. Түләсеннән силәрдә. Урал аръягы татарлар дип йөртә алар үзләрен. Курган өлкәсендә 30 меңгә якын милләттәшләребез гомер итә, 18 татар авылы исәпләнә. Бай тарихлы, утырак тормышлы татарлар турында байтак сөйләнде, китаплар язылды. Иң мөһиме, Курган татарлары үзләренең тарихын яхшы белә. Яшь буын ата-бабалары юлы белән татар мәдәният үзәгендә таныша ала. Әйе, хәзер Курган шәһәренең нәкъ үзәгендә татар мәдәнияте йорты эшли. Ул 2020 елны тантаналы рәвештә ачылды. Аның бүгенге эшчәнлеге хакында җиткергән идек инде. Милләттәшләребез китапханә, кинозал, музей, бию бүлмәләре булдырган, киләчәккә планнары зурдан. Минем менә бик зур планым, мин май аенда 21 елны барып килдем Аккалфак съездына. Менә мин шул эшне Курган өлкәсендә, Курган шәһәрендә башлап ебәрәсем килә. Безгә вокаль коллективы кирәк бигрәк инде. Үзебез шунда йырлаган булабыз. Менә хәзер безнең бик яшь малай әйбәт бар. Ул хореографиягә укый. Менә бездә, надеемся, татар биюләре дә булып китер. Максим Тамаев менә шундый өметле яшьләрнең берсе. Культураны поддерживать, отсабыз яна культураны Курганской области. Шунысы мин килдем монда поддерживать үземнең культурамны. Дөрес, шулай кирәк тә, чөнки монда милләттәшләребез үз җирләрендә яши, узганын яхшы белә. Элекке вакытта безнең 1960 елны Сидяшевлар братья булганнар. Ул братьялар саны нәмәгә язалар, царьга язалар безнең, потому что урыслар килгәч, безнең җирләрдән куалар, җирләрне использовать итәләр, сам болотларны тоталар, инде әйткәннәр инде популярга, что указ саккан, что рыбу не ловить, хмель не собирать, земли не забирать. Шул вакыттан безнең инде тоже әйткән татарлар булды. Татарлар инде бу Курган өлкәсендәге бөтен әйткәннәр булар, солганнар матитлар везде. И в том числе безнең Монезверный Волговский матит, Курганда да матит булган, әйткәндәге тем более беренче матит 1552 елдан соң уже безнең юкка килгәннәр Казан татарлар.
Инде безнең хәзер ресми республикада Казан татарлары да, Сибирь татарлары да бар, даже безнең элек әтиләр телевудлар хәзер инде Белые Калмыкиядә иделәр, ул менә Таштагол кабатларында менә Горношориядан onlar килеп чыкканнар, ул да шунда воинствующий, улар Тагылсы дип алалар. Ә безнең беләсез бергә без булдык Тагылда. Ул элеке исеме Тагылсылар. Аларның, значит, родинасы вот, шул Горношорияда булган. Алар тоже килеп чыккан. Шунда безнең исемебез килеп чыккан. Но бөтенесе дә biz dinli халык булган. Дин саклады безне ди мондагы халык. Шәһәр үзәгендә балкып утырган Аллаһ йорты моның дәлиле. Мәчеткә йөрим. Әлхәмдүлилләх, менә ТНВ-не карайбыз көндә. Телевизор иртә белән торсам, ТНВ включаю, и менә очень Аллаһка шөкер, менә бик шатланабыз, что безнең менә шундый матур Алла Тәгаләнең өе тыныс булсын безнең илебездә. Саудык бирсен Татарстанга, потому что мы равняемся на Татарстан. Это ведущая республика, безнең именно очень шатланабыз, что телне сактайбыз, литературу, искусство, это вот продолжение ведь нашей жизни. Поэтому бик зур рахмат. Бездәлеге куаныш сүзләрдә әйтеп 1100 ислам динне учрашу Булгарда була иншалла. Без дә үзебезнең намазыбызны күрәмез, монда бүген җума намазында иншалла сүзләр әйтәмез. Килгән кешеләргә, сезләргә күп рахмат әйтәмез. Менә безне мәчеткә килеп күреп, bizlarga yaxshi so'zlar aytib, biz de quvonamiz, что Татарстанда 1100 yillik islom dinini kutib olalar, bu yaxshi ish. Идел Булгарстанында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар көтәбез. Милләттәшләребез белән тынычлыкта очрашырга язсын. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Курган. 30 yıllık benim göz aldığımda ötті diyerge var. Bizden buğun vakillerinin göz aldığında ötті. Türlü baskışlar arkalı öttük. Kongresinin 30 yıllığı, o bilesiniz mi, o bir türlü devir. Bu devir içinde köpme şahıslar ösüp çıktı. Köpme biz iştekçilerini gördük. Hemen de her iştekçinin özüne göre bir ölüşü var. Мен де ең башта айтасы келе Индус Ризакович ол фәнни негізге салды. Татар Конгресінің болмашын, оланы юридик негіз берді аңа. Назануш Закиров төбәкләр белән, иҗтимагый оешмалар белән эшләүдә үзенә бик зур өлеш керткән шәхес. Һәм ул эшти баштагач biz үзебезнең ялгыз түгел икәнебезне аңладык. Инде Василий Гаевич Шейхразиев килгәч, ул беләсезме, бөтен иҗтимагый эшне югары hakimiyet derecesine көтәргән кеше. Шулай итеп, менә бу татар хәрәкәтенең энтузиазм дәрәҗәсеннән әкертенләп хөкүмәт даирәләренең башына фикер туплау өчен күтәрелүе, бу безнең өчен бик зур бер дәрәҗә дип әйтәсем килә мин татарлар өчен. Бер күрешү үзе бер гомер. Түмен татар мәдәни үзәгендә Фәнис Яруллин әсәре буенча куелган премьера узды. Зал тамашачы белән тулы иде, чөнки Себер халкы өчен туган телдә спектакльләр сирәк күренеш. Моннан 30 ел элек Тубылда үзешчән татар театры булган. Һәм режиссер Мәдинә Уразматова аны яңадан тыргызырга тели һәм яңа премьералар вәгъдә итә. Ашарга пешерәсе юк. Ә безнең ирләргә күсәгәсе белән ит тоттык. Андыр табы чоклы, таба белән бәлешен пешер. Түмәнләр тормышында спектакль премьерасы сирәк күренеш. Аның тагын бер үзенчәлеге әлеге театр Тубылдан килгән. 1 ел элек Тубылның Себер татар мәдәни үзәгендә татар театры яңадан эшли башлады. Узган гасырның 60-нчы елларында Мәдинә Уразматова җитәкчелегендәге әлеге театр елына 5-6 премьера чыгара торган булган. То есть это направление было настолько развито, когда существовала кафедра татарского языка. Вот старожилы мне рассказывают о том, что в театре участвовали и школьники, и студенты, и взрослое население. 30 елдан соң режиссер Мәдинә Уразматова яраткан эшенә әйләнеп кайта. Тубыл татар мәдәни үзәге бу тәкъдимне хуплап каршы ала.
Театрның исемен атаклы драматург хөрмәтенә Туфан дип куялар. Бу жанр инде кызыклы да булды, инде кешене инде өмет белән дә керде, но беренче күренешләр берәм алкышлар белән аякка басып алкышладылар. Халыкка бик кызык булды. Бу спектакльдә мин Халидә ролен уйныйм. Халидә безнең бик акыллы, мөлаем хатын. Үзенең семьясын ярата, аның 2 баласы бар, ире, иптәше бик уңган, баянда гармошкада уйный, семьялары бик тәртипле, әйбәт кенә яшиләр, үзләренең килеп килгән акчасына карап кына яшиләр, комсызланмыйлар, үз ризыклары белән генә канәгатьләнеп, шуңа канәгатьләнеп яшиләр. Репетиция вакытында үзешчән артистларга татар әдәби теленең үзенчәлекләренә төшенергә һәм Фәнис Яруллин иҗатында тирәнтен өйрәнергә туры килә. Мин спектакльдә Фәнис Яруллинның бер күрешү үзе бер гомер Әхмәт Катлыяровны уйныймын. Миңа бу театр бик ошайды. Бик яратам анда йөрергә. Түләсмәлселәр дә, ишнеме бирмәселәр дә, мин бик яратам уйнарга шундый рольләрне. Чыгып киткәндә мин дә сине үбәрмен әле. Качан булыр икән ул соң? Бөтенләйгә чыгып киткәндә. Тубылда спектакльнең премьерасы узган елның декабрь аенда аншлаг белән уза. Һәм аны тамашачылар көтеп алалар. Үзешчән татар театры төбәк өчен яңа күренеш дияргә кирәк. Татар мәдәни үзәгендә дә аншлаг. Фәнисә Зинатуллина премьерага авылдашлары белән Муллаш авылыннан килгән. Татар үзәгеннән безгә спектакль алып килгәннәр. Бу Фәнис Яруллинның бөек безнең шагыйрыбыз ул, бөек драматург безнең өчен. Аның спектакльләре, аның шигырьләре, аның әсәрләре татар халкы өчен бик мөһим, бик эчтәлекле. Роза Яхина Мәдинә Уразматова спектакльләрен элеккән белә. Тулы шәһәрендә 30-40 ел элек аның спектакльләре тулы заллар җыятырган булган. Ул бу премьерында бик яратып караган. Хәзерге көндә әйтәсем килә, редко кеше бер-берләренә булыша типем. Менә бу спектакльнең содержаниесе, что 2 семья, 2 бер-берләренә булышулары турында. Менә берсе авырып китә, икенчеләре акча алып килә. Хәзерге вакытта менә мин уйлыйм, калган семьяларга, кешеләргә это пример булсын дип уйлыйм бу спектакль. Алло, безнеке бит акча юк бит инде. Нәрсәгә акча? Шу безне дарулар алырга акча кирәк бит инде. Безнеке улда акча юк. Күпме кирәк? Безнең театр сәнгате татарның ул гомердән килгән бик борынгы сәнгать. 1960 елда Галиаскар Камал, Шәриф Камал, Габдулла Тукай татарлар өчен янып йөргәннәр, театр оештырганнар. Беренче театрны карга күпме халык килгән. Менә без инде бераз нәрсә кимчелек булыр, что безнең Төмән шәһәр татар мәдәни үзәгендә андый театр юк. Без бик яратып килдек. Бу театрны безгә үстерергә кирәк һәм татарның җыр һәм моң театрда булырга тиеш дип уйлыйм. Төмән өлкәсендә татар театрының яңарышы мәдәни даирәнең тагында киңәюенә китерер дигән өмет бар. Аншлаг татар тамашачысының инде әзер дигәнен аңлата. Бер күрешү бер гомер спектакле Төмән өлкәсе буйлап гастрольләрен дәвам итәчәк. Ә театр яңа спектакль репетициясын башлады. Премьерасы көзгә булыр дип көтелә. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Алда көндә исән сау булып, ил көннәребез тыныч булып, күрешергә язсын. Сау булыгыз.